Xayrli kech do'stlar, efirda Yoshlik tovushi topshiruvi. Ham aның olib boruvchisi men Munir Rahmayev. Bugun Yoshlik tovushinda yaqinlashib keluvchi 9-may bayrami haqida сөйләшербез. Yoshlarning bobolari so'g'ishda qatnashganmi? Prezidentlar paradga chiqamı? Hozir biliriz. Ketdik. Yoshlik tovushi qoidalari tayanib bir җырчы bilan sog'lashamiz. Klipni so'nggi taqir qarab o'tdik. Yoshlik tavushining premyeraсын qarshi olamiz. Jir uchun 1320 nomerda tovush so'zi bilan boshlab SMS-lar yo'llag'iz. Şaksinde durmuş, söndürmekşi mişte uşaklarını. Ey örneğim benim, gaziz tuğan oğlum örneğim. Sinden matur güzellik jirini, min bir baylarda da görmedim. Ey örneğim benim, gaziz tuğan. Şunadır da мұңлы жырлыбыз, сағышларны бассын әлеміне, біздің шушы мұңлы жырыбыз. Ей өрнегім менім, ғазиз туған оғлым өрнегім, сенен матур güzellik жеріне, мен бір тойларда да көрмедім. Хәл белешеп турыйк, ешрак кайтыйк туган якларга. Авылыбыз урамында калган, сагындырган бала чакларга. Эй өрнегем минем, газиз туган оғлым өрнегем. Синен матур güzellik җирне, мин бер тойларда да көрмәдем.
Карашларың синең җир белән хит парадыбызның югары басышларында торучы Гөлназ Закирова 9 май бәйрәмнәрендә чыгышлар ясый икән. Малик һәм Тимиршаих исемле бабалары сугышта катнашкан һәм Гөлназ алар белән горурлана. Almaştırmam irken birini bile Jılı qaraşыңның yoktısı Tik seni gene yanğan yüreğimde Sönmez kıyaş bulup balqısın İrkem seni nazlı Güller şeşe ataşı güller Elle şuna migen olar mina Gül şeşeklerinden süykümlü Alıştıra olmaz Qaraşыңны sandık aşılı alsu tağnarda Yanğan yüreğime dava bulmaz Şişmelerden işken sularda Yirgem senin nazlı qaraşыңна Güller şeşek ataşı güller Elle şuna miken olar mina Gül şeşeklerinden süykümlü Serli qaraşыңны күрми торсам Сағынам мен шуны да юқсынам Білсәң иде бәғрем сеннен башқа Дүнияның бір еме юқсыман Иргәм сеннен назлы qaraşыңна Güller şeşek ataşı güller Elle şuna miken olar mina Gül şeşeklerinden süykümlü İrgem senin nazlı qaraşыңна Güller şeşek ataşı güller Elle şuna miken olar mina Gül şeşeklerinden süykümlü Elle şuna miken olar mina Gül şeşeklerinden Dostlar, tag'in bir qat esingizga tushirib o'zam.
Жыр яки жыршыны ошатсагыз, 1320 номерна SMS-лар жибәрегез яки TMTV сайтында тавышлар юллагыз. Eyjalını marğasın birinde kirip çay içip al. Rahmat abiyim, hazır kirem. Abi şeylerin bik tetemni. Ama da lakin abi babay bana bir kengar bir egesilesin karışın. Bir kızga aşık buldum ben. Bilmem indi көңілім тарта мен шуңа. Әллә Казаннара гына барып кайтыммысың? Ey oğlum, Kazan'a barı vermesen, avuldağına, kurşudağına da mine diyen kızlar var be. Bir көрүдө гашык болдум, нишлетим йөрәгемне. Сен мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, улгына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, улгына йөрәгемдә. Әмір бере алмыйм, бәгърем йөрәкәем тыңламый. Синең ниләр уйлаганны ул һичкә аңламый. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Аптырашта калдым инде ике ут арасында. Килмә йөрмә дигән сайын сөюм артагына. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Bir күрүдә гашык булдым, нишләтим йөрәгемне. Сен мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Oğlum, uyan, dünya bu. Илнур Мусин fikrinчә, бүгенге көндә сугыштан да куркынычрак әйбер юк. Тыныч тормышыбыз өчен ветераннарыбыз алдында баш иям, ди җырчы. Илнурның сүнмәс хыялым җыры өчен тавышлар юлларга онытмагыз, дуслар. Başımдағы fəriştə Mine bir gün dəştə Zanya yürümedi
Ütkärme vakitni boşqa, eýlendirme kışqa, ömür kısqa bit. Bulgan bar köşümni jyýyp, ýat duýlaryny tyýyp, balgamydylam. Matur bähtli durmuşqa, tugel salkyn kışqa, ýazga ýulalam. Kışlar berde uçmas ide, jirde yürür ide, kuruksa biyekten. Bular berer ele deyip, bir joy çıgar deyip, köp vakit ötken. Eýtme kulundan kilmez deyip, hayalım sünmez bide yaşim ümitden. Olda wak ýoly jite sizem, min ışanam bilem, sagışlar üter. Eýtme kulundan kilmez deyip, hayalım sünmez bide yaşim ümitden. Olda wak ýoly jite sizem, min ışanam bilem, sagışlar üter. Türlü sınav birede, üzgelendim küydü, mutlarga kirdim. Kullarını kısıp yudurup, yaşim meni yuqa dip sırav birdim. Bulgan bar köşümne jyýyp, ýat uýlaryna tyýyp, balgamydylam. Matur bähtli durmuşqa, tugel salkyn kışqa, ýazga ýulalam. Hayalım sünmez bide yaşim ümitden. Balda wak ýoly jite sizem, min ışanam bilem, sagışlar üter. Bulgan bar köşümne jyýyp, ýat uýlaryna tyýyp, balgamydylam. Matur bähtli durmuşqa, tugel salkyn kışqa, ýazga ýulalam. Matur bähtli durmuşqa, tugel salkyn kışqa, ýazga ýulalam. Dinara Yusupova һәм Руслан Тимерлановларга да килеп җиттек. Җырчылар икесе дә 9 май көнне гадәттә концертларда чыгыш ясыйлар. Русланның сугышта катнашкан туганнары күп булган, ләкин бүгенге көндә аларның икесе генә исән. Ел сайын аларны алалап бәйрәм белән котлыйм дип сөйләде җырчы. Молодец. Следующий. Собак-то. Нормально? Сидят. Ты победишь. He's summer six. Oh my.
күреп Гашык булдым мин сиңа, йөрәгем яна Хыялың синең кемдә, кемдә синең уйларың, әйт инде миңа Юкка дустым тырышма, уйларында әле сөю мөхәббәт түгел. Теләгән алтын алма, әгәр булса кулыңда, бәлки күз күрер. Алма, алма, бакчамда үскән алма Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма Алмыйм, алмыйм, кирәкми кызыл алма. Кирәк миңа айфонлы алтын алма. Алма, алма, бакчамда үскән алма Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма Алмыйм, алмыйм, кирәкми кызыл алма. Кирәк миңа айфонлы алтын алма. Вәдә бирәм мин сиңа Алып бирергә йолдыз зәңгәр күкләрдән Әгәр теләгең булса Бүләк итермен сиңа көмеш якты ай Уздырма вакытыңны, хәзер инде буш сүзләргә бүтән ышанмыйм. Исбатла сүзләреңне, йөрәгем теләкләрен тормышка ашыр. Алма, алма, бакчамда үскән алма Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма Алмыйм, алмыйм, кирәкми кызыл алма. Кирәк миңа айфонлы алтын алма. Алма, алма, бакчамда үскән алма Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма Алмыйм, алмыйм, кирәкми кызыл алма. Кирәк миңа айфонлы алтын алма. Алма, алма, кызыл алма. Алма, алма, бакчамда үскән алма Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма Ай canım ay sen nasıl buldun beni Yokum yoku түгел Kanatlar kunel Şaşa tipe yürek Sinesini kutu Alma alma bakşamda üsken alma Yo yo Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма Come on Алмыйм, алмыйм, кирәкми кызыл алма. Кызыл алма Кирәк миңа айфонлы алтын алма. Alma Достар, тагын бер кат исегезгә төшереп узам. Җыр яки җырчыны ошатсагыз, 1320 номерына SMS-лар җибәрегез яки TMTV сайтында тавышлар юллагыз. Сайтта сез шулай ук бар хит парадларына да карый аласыз. Әлеге Марселуллины тыңлап узыйк. Кем булган соң ул шул кадәр? Туй була. Ничек? Беренче очрагынга тотам да кияүгә чыга. Ике йөрәк бүген бергә тибә башлый торган көн Тормышны дәвам иттереп яшь гаиләдә туган көн Туй, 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 бүген бездә туй Гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле Уңган шибәр кызылы туй Туй, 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 бүген бездә туй Гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле Уңган шибәр кызылы туй Кыда булды
Oldu şite kişiler Kimdir buldu kıdağıy Eyde şampan tüterik edip Bersin bersin kıdağıy Tuy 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 bugün bizde tuy Kırlap tıra kızıl tuy Akıllı kiyaviye getili Ulan şiber kızılı tuy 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 bugün bizde tuy Kırlap tıra kızıl tuy Akıllı kiyaviye getili Ulan şiber kızılı tuy Kileşeke bəxtilep Kıda yüzü başkağa Yaşlar için yanatırmış Kızıl tuydan başlanar Tuy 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 bugün bizde tuy Kırlap tıra kızıl tuy Akıllı kiyaviye getili Ulan şiber kızılı tuy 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 bugün bizde tuy Kırlap tıra kızıl tuy Akıllı kiyaviye getili Ulan şiber kızılı tuy Біргіне сұрау. Сенің есімің нешексің? Ольга, Менің Марс. Марс, я рөлім. Ничего себе, тезгіне ипеге барып келдім. Akıllı kiyaviye getili Ulan şiber kızılı tuy Хит парадыбызда туганнарым җыры белән катнашучы Илнур Сафиуллин ел сайын парадка чыга. Аның өчен 9 май зур бәйрәм. Чөнки аңа дәвәт исә җиңүнең ничек авыр бирелгән гел сөйли торган булган. Без дә җиңү көне ничек бирелгәнен онытмыйбызлар. Şatlanıp yaşayım her kilegen günüge Dünyalarımı dimen tügere Siz tuğanlar, dostlar bulganda Vakit öte sizilmi dizerek Bir koyuşanmıda Kilegen yağmurları üte Ut yaşınlar yaşınese de Dayanırday var yakınlarım Yazmışlarım ni kursetse de Bir koyuşandan
kızlarım Bal su şeşekler atır bulunda Başımı iğnem ağırlıkta Sikelteli durmuş yolunda Bir kayışanıda anlatılmay Kurgen izgelik tuğanlardan Nişli minnede digen şaklardan Dostlarım var kulların suzgan Bir kayışanıda anlatılmay Kurgen izgelik tuğanlardan Nişli minnede digen şaklardan Dostlarım var kulların suzgan Dostlarım var kulların suzgan Dostlarım var kulların İlnar Gilmanşin yıl sayın Ufa şəhərinin Prospekt oramında uzuşu bəyram paradına шыға тұрған болған. Lakin bu yıl jırşı Sibir yağında gastrollərdə yürü səbəbli paradını күрә almay qala ikən. İlnar, Sibirdə də bəyram bulur. Qarab qay. Birinci işlikni aşıb jibərəbiz. Üçüncü orunğa layıq jırşыбыз sizning ekranlarda. Nazın koyar nuru günlerimnin yaktısı Minnim şuşu süzülerime karşı kiler kayısısı Sin bilesin minde bilen kırmış yemediğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Sin bilesin minde bilen kırmış yemediğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Durmuş yeme bir-birini süyüp anlap yaşauda Eyttir sizni eytmey kalıp Girek şakta deşimevda Sin bilesin minde bilen Durmuş yemediğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Sin bilesin minde bilen Durmuş yemediğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Durmuş yeme bir-birini hürmet ite bilüde Şen işkili sözler aytip Tugili bitul külüde Sin bilesin minde bilen Durmuş yemediğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Sin bilesin minde bilen Durmuş yemediğim yarıda Tugili
Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш яметің ярда. Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш яметің ярда. Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Яратыр идем җыры белән Мәдинә хит парадыбызның лидерлар рәтеннән төшмәде. Әлеге традицияны саклап калу өчен 13 номерына 084 кодын юллагыз. Хит парадыбызның көмеш медаль иясен карап узыйк. Күтмәгәндә ташкын булып агылыр идем. Иң яшәрен кылларыңа кагылыр идем. Шулай тәүге сөйгәнә яңартыр идем, мин үземдә сине эзләп яратыр идем. Шулай тәүге сөйгәнә яңартыр идем, мин үземдә сине эзләп яратыр идем.
Инсаф Гайнуллин зур авырлык белән җиңү китергән ветераннарыбызга шиксез рәхмәтен белдерә. Без дә аның сүзенә кушылабыз. Милләтен, илен яратучы инсаф өчен 1320 номерына 092 кодын юллагыз. Яшьлек тавышының абсолют лидеры сезнең экраннарда. Dünya bizni yüdete, birleşmezke öyrete, naqıtırırğa, kilgen davullarığa. Sığılmazqa sınavlarda, qaygılarda, sırhavlarda, Үзіңе hər vaqt tuğrı qalırğa. Tuğralıq, ol senin tuğrı yolun, Dostlarının nıq qulu, ailənin eminligi, Bəxtli bulu mümkünligi. Tuğralıq, әдейін рахмәті, кішілердің зор хөрмәті, бұл құдіреті Аллахының, ризалығын алу анын. Ике аққыш езі күлді, ұшағынар алар бізге, туғыры ихлас, мәхәббәт құшларда. Ана баласын ярата, қарашы білән жылыта, шәшәк-шәшәккә үрілгәндәй қырларда. Туғрылық, бұл сенің туғы yolun, Dostlarыңның нық құлы, Ailəңнің eminligi, Bəxtli bulu mümkünligi. Күңелің шиста булсын, иман нуры белән тулсын, йөрәгең көйләнсен яхшыга. Тугры бул үзеңә, вәгъдә иткән сүзеңә, гаиләңә, дусларыңа һәм Аллага. Тугрылык, senin tuğrı yolun, Dostlarının nıq qulu, ailənin eminligi, Bəxtli bulu mümkünligi. Tuğralıq, Hədiyənin rəhməti, Kişilərinin zor hürməti, Bu qüdrəti Allah'ının, Rizalığın alu anın. Tuğralıq, ol senin tuğrı yolun, Tuğralıq, ol senin tuğrı yolun, ol senin tuğrı yolun. Hürmetli veteranlarımız, sizni TMTV teлеканалы исеменнән якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйм. Аяз күгебез, тыныч тормышыбыз өчен рәхмәт сезгә.
Бүгінгі мен, Мөнир Рахмаев, сіздің білен сау болашам. Олып барушылардың қызықлы образы үшін суперкостюм.ру кибетіне рәхметімізді білдірәбіз. Суперкостюм.руда карнавал костюмларының, аксессуарларының кең ассортименті. Білішмәлер үшін телефон 226-40-90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.